Бүгінгі жиылышыбыздың сәбәбі ул да ise Аллаһы Тәала биргән телнең дөрес итеп куллануы, Аллаһы Тәала биргән гыйлемнең һәм ала торган гыйлемнең дөрес итеп кешегә җиткезә белүебез. Вәгазь бәйгесе ислам динен популярлаштыру, кешеләрне борчыган сорауларны ачыклау, дин тотучы хатын-кызлар арасында талантлы вәгазьчеләрне барлау максатыннан ел сайын оештырыла. Чараның быелгысына да чыгыш ясаучылар ныклы әзерлек белән килгәннәр иде. Үзебезнең район авыстайларын, район кешеләрен үзебезнең тирәгә тарту, үзебезнең тирәгә туплау нияте белән без шушындый быел район күләм итеп үткәрергә ниятләдек. Авыллардан авыстайлар әзерләгән, авылларда мәчет яны курсларына йөри торган апаларның да килеп шушылай итеп, матур итеп вәгазь сөйләп китүләре безнең һәрберебезнең күңеленә хуш, һәрберебезнең күңеленә якын. Елгабаш авылы абыстайы Эльза Әминованың бәйгедә беренче тапкыр катнашуы, аның чыгышы тамашачы хуплавы номинациясендә бүлеккә лаек булды. Дингә тартылучылар күп, авылда 16 кеше мәчеткә укырга йөри. Һәм бик теләп катнашучылар бар. Киләчәктә дә өметләнеп торабыз инде. Халыкка шундый дин турындагы белемне тарату ул кирәкле гамәл. Бәйгедә иң яшь катнашучы һәм иң өлкән вәгазьче аерым номинациядә бүләкләнә. Зәмдәрия Дәүләтшина 9нчы дистәсен вакласа да бәйгедә ел сайын катнаша. Сиңа әйтер сүзем бар, вәгазь кичәсендә катнашуым белән мин бик горурланам. Бер елны да калганым юк. Һәр елны да үзем булдыра алган кадәр вәгазь сөйләргә тырышам. Бәяләү комиссиясе бәйгедә катнашучы һәркемнең ныклы әзерлек белән килүен билгеләп үтте. Диләрә Хәбибуллина һәм Рәүфә Шәмдинованың чыгышлары иң яхшылары дип табылды. Викторинада катнашучылар да бүләккә лаек булды. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе.